Дәсіп қарағанда біз аңа түрліше мөнәсәбәттәйік. Кай вакытта уйлап карабыз, мөдәррис бик ятим балашы килгән тегендә дә бара, монда да бара, тормыш хәлләре дә бик җиңел түгел. Әмма ләкин икенче караганда мин аңа көндәшә идем аннан. Аның бу ирклегеннән, аның бер кемгә дә бәйле булмавыннан. Менә мин бүген көндә шундый рухка кирип барам әйбәттәге. Галстуклар такмыйм хәзер, костюмнар киемим хәзер әйбәттәге. Урамда әйбәттәге кроссовка киеп йөрим әйбәттәге. Аннан да рәхәт нәрсә икән. Шунда да без инде көн сайын дәүләт советында эшләгәндә мин көн сайын ак күлмәк, кара костюм киеп галстук тагып бармасаң, анда инде шунда ук сиңа әйтәләр иде, нишлә болай йөрисең дип. Менә мөдәррис ул яктан караганда бик тә ирекле иде. Ул бер нәрсәгә дә бәйле түгел иде. Аннан да рәхәт нәрсә юктыр. Әмма ләкин аңа ирешү өчен шактый үзеңне әйткәнчә үзеңне ирекле тора кирәк. Ирекле тору өчен билгеле әлеге дә баягы үз-үзеңә ышаныч кирәк. Үзенә ышанмаган кеше ирекле була алмый. Мөдәррис Әгъләмовның шигырьләрендә үземдә булмаган уй-фикерләрне табып, үземне яңа яктан ачтым.